исәмсез. Бүген без караячакбыз Төркиядәге татар авылы турында, татарлар анда ничек эләккән һәм ничек анда яшәйләр. Бу Азатлык радиосында чыккан, алар татарча эшлиләр. Миңа ул бик ошый, шуңа күрә мин аларга язылдым. Сез дә аңа язылыгыз. Минем язымлыкта видео астында булачак аларга. Казан ерак, Казандан Москва ерак. Evde Tatarca konuşabiliriz, söyleyebiliriz, gepleşebiliriz. Булар Сибир татарлары әле. Avulga gidemin demek, köyge gidemin. İşlerim demek, çalışamın diye. Çiftçilik kılganbız bunda. Danya'da da fabrikalarda işçiydik, işlevciydik. Алар татарча сөйләшәләрме, я Сибир татарчамы, я төрекчәме? Ләкин ул бик ошаган татар теленә менә алар сөйләгән тел. Kaytar ettim elim Irak, kaytmasam yana Irak. Бөгрәдилек Төркиянең Коnya вилаятында урнашкан Сибир татар авылы. Татарлар бу якларга дип Сибирдән 1907 ел көзендә чыгып киткән. Төркиягә алар 1908 ел башында килеп җитә. Биредә татарларга җир бүлеп бирү эшендә сәясәтче, дин әһеле Абдрашид Ибраһимов ярдәм итә. Башта бу авыл Рәшиди дип атала. Ул Солтан Рәшид чорында төзелгәч, аның исемен бирәләр. Ә инде Төркия Республикасы корылгач, авыл Бөгрәдилек дип йөртелә башлый. Бүген шушы авылда 600 хуҗалык бар. Җәен биредә яшәүчеләр саны 1000-2000 кешегә җитә. Авылга Кызык икән бу. хәзер Европада яшәүче Сибир татарлары кайта. Алар саны 700 кешегә якынлаша. Коnya шәһәреннән килүчеләр саны да шул 700-ләрдән артып китә. Кышын исә авыл бушап калгандай 200 кеше белән генә утырып кала. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Haybat mısınız? Hoş geldin. Hoş bulduk. Niçin öttü? Kaplaşıyor. Evet kaplaşırdın mı? Җәләл Үтмер 30 ел Даниядә эшләгән. Узган гасырның 70-нче еллар башында Бөгрәдилектә яшәгән дистәләгән гаилә Европага эшләргә китә. Аларның балалары инде Дания, Германиядә төпләнеп калган. Җәләл Үтмер исә пенсиягә дип туган авылына кайткан. Çiftçilik kılganbız bunda. Danya Ул шулай инде, теге яшь кешеләр эшлиләр, шәһәрләргә, кайда күбрәк түлиләр, барыбер алар тарихи җирләренә, тарихи авылларына кайтырга теләячәкләр инде теге. Барыбер анда аларның яше үткән, шуңа күрә бик куркырга кирәкми аның өчен. Кайберләре кайтып кайтачак та инде шунда. Danya'da da fabrikalarda işçiydik, işlevciydik. Yani işleydik biz. Arada tel bilmeydim. Tanca bilmeydik biz. Kıyın idi tabi. Mektepte uygunmagan biz bilmeyiz. Öğrenelmeyiz. Allah'ın telini öğrenelmedik. Ballar bilet de biz bilmeyiz tabi. Öğrenelmedik. Kıyın. Фаяз Каплан да җәен туган авылында үткәрә. Аңа 78 яшь. Гомере буе Германиянең Мюнхен шәһәрендә токмач фабрикасында эшләгән. Аның бер килене Чуваш милләтеннән Казанда укыган ди ул. Bir tanesinin hatunu Çuvaş da işi. Balan ikinci göylenken. Kazan'da okutmuş o Kazan'ı falan iyi bilet. Çuvaş gelinimiz var. Авылдан Европага һәм Төркиянең төрле шәһәрләренә китүчеләрнең аныклары татарча инде шамалы гына сөйләшә. 64 яшьлек Нияз Яшиннең 5 баласы бар. Аныкларым татарча аңлый, ә менә сөйләшүен бик сөйләшә алмый дип зарлана ул. Tatarca biladiler, torunlar anlaydı, kaplaşmaydılar. Üyte herkes Türkçe kaplaşadı. Memlekette dalay bulur. Küçükler, anaklar Rusça kaplaşadı amılır. Alay değil mi? Менә шуңа күрә татарча күбрәк укытырга кирәк. Һәм аларга Төркиядә яшәгән татарларга да әйтәсем килә, татар телен онытмагыз. Онсагыз, сез тарихыгызны да онытасыз, тарихыгызны онытырга кирәкми. Аны балаларыгыздан шундай каты националь, этник
тарихи уй булырга тиеш. Сезнең хәтерегез. Мин балаларга әйтәм, өйдә татарча гәпләшен, инәнең телен өйрәнсен, атаның телен өйрәнсен. Юк, һәммә төркчә гайып китәләр. Кышын 200 кеше белән калган авылда хәзер мәктәп тә юк. Бу Әлфәр Каплан, аңа 18 яшь. Татарча аңлый, ләкин инде сөйләшүе бик авыр. Evde Tatarca konuşabız, söyleyemiz, gepleşebiz. Әлфәр әтисе Исмәгыйльгә булыша. Гаиләнең 80 гектар җире бар. Бездә алар көнбагыш үстерә. Buralar tabi biraz taşlı. Tağ boyu bu boylar, buralar biraz taşlı. İki kişi işleydi, bala var, 3, bir de min barmın 4. Авылда яшәүчеләрнең төп кәсебе игенчелек. 53 яшьлек Әюп Акъйөрәк 25 ел сарык тоткан. Соңгы 8 елда ул арпа, будай игәм, кукуруз үстерәм, үз тракторым бар дип сөйли. 100 koyun var idi. Mal yok, malını bitirdik değilse kişi yok. Paraşkalar. Хәзер 10 гектар кукуруз, 5-6 гектар будай чәчәм ди ул. Ә инде кышын 3 ай дәвамында Коnya шәһәрендә яши. Kışın 3 ay Konya'ya gidelim. Anda yatıp kilometre. Kişi kalmaydı kışın. Dik mal, koy, sayırı bulgan kalatı. Hemen meşekim de var. İşte olay geçinip gideriz. Kazan Irak, Kazan Irak, Kazan'dan Moskova Irak. Kaytar ettim elim Irak, kaytmasam yana Irak. Рамазан Узуглыга 88 яшь. Ул шушы авылда туган икенче буын татары. Аның әтисенә Себердән Төркиягә һиҗрат кылганда әле 1 яшьтә тулмаган була. Рамазан әфәнде Нәҗибә ханым белән инде 70 елдан артык гомер итә. Җәмәгате дә бу авылдан, татар милләтеннән. Узган гасырның уртасында башка милләт кызына өйләндерү гадәте булмаган. Ата-аналар тыйган, үзләре дә чит ятка карамаган дип сөйли ул, яшь чакларын искә төшереп. Hepsi yalan oldu, hepsi yalan oldu gitti. Ömür geçtik. İki kapılahan birinden girdim, birinden çıktım. Nevde geçti bu 88 yaş. Ya, bir yudum su. İçtim bitti. Nasıl geçti? Ул да күп кенә башка кешеләр кебек кыш айларын Коnya шәһәрендә үткәрә. Җәйгә исә туган авылына кайта. Рамазан әфәнде такмаклар, бәйтләр, җырлар ярата. Karlar yavay buran bolay kış günleri volgan pay. Mühratına birer Allah'ım takdir günü bolgan pay. Бөгрәделек авылында гаять зур мәчет һәм әлбәттә зират та бар. Зиратта иске кабер ташлары вакыт узу белән юкка чыгып бара. Яңа ташларга исә төрекчә генә язалар. Зират белән таныштырган Хәлүси Монысы иске татарча ахрысы гарәп булгач. Айхан инде доганы да татарча кылмыйбыз дип зарлана. Duanı Türkçe kılabız, Tatarca kılmayız. Hani Rusya'da alay çağılatlar imiş, Tatarca kılatlar imiş duanı. Anda çağılgan görev yapkan bundan bir tuğanımız var idi mulla. Ol alaydı degen, Tatarca dua kılatlar anda deyip. Bizning bunda unutulgan, indi hepsi Türkleştirilgan. Хәлүси әфәнде зираттагы иң иске кабер ташлары белән дә таныштырды. Себердән Төркиягә күченүдә баш булып халыкны монда алып килгән кеше Төхфәтулла улы Хаҗи Мәхмәт. Аның каберендә булай язылган: Мин уйлыймын, егетләр, бу Себердә тормаска, яңа кануннардан соң муйныбызны бөкмәскә. 20нче гасыр башында Себердә яшәүче татарлар ни өчен туган Кызык икән. җирләрен ташлап Төркиягә китеп барган соң. Әлеге дә баягы Габдрәшит Ибраһимов Себердә яшәгән татарларга хат язган дигән версия бар. Ул хатта үзе Истанбулда яшәгән Ибраһимов татарларны Госманлы дәүләтенә күченергә энди. Әле соң түгел, ислам дәүләте канаты астына килегез. Якын киләчәктә Русиядә зур үзгәрешләр булачак. Яңа хакимият мөселманнарның хокукларын танымаячак дип кисәтә ул. Һәм шулай ук булды да, шулай ук булды да. Безне кисәттеләр, ләкин шулай булды да. Хәзер без күрәбез нәрсә булды. Тормышларыбызда. Хәзер белеп тә булмый нәрсә эшләргә име, ничек.
Хат Сибирдәге татарларга да барып җитә. Алар урыс хөкүмәтеннән күченер өчен рөхсәт алып юлга кузгала. 1907 елның көзендә әйберләрен арбаларга, чаналарга тиеп, авылларыннан 230 чакрым ераклыктагы Омскига килә. Омскида поездга утырып, Уфа, Мәскәү, Киев аша Одессага барып җитә. Одессадан паромга утырып Истанбулга юл тота. Кыш салкын өстәвенә тимер юлга да, диңгезгә дә күнекмәгән авыл картлары, хәтта яшьрәк кешеләр дә авырый башлый. Кайберәүләре юлда вафат була. Ахыр чиктә 1908 елның 1 гыйнварында алар Госманлы дәүләтенә аяк баса. Язучы, тарихчы Фәүзия Бәйрәмова азатлыкка сөйләвенчә, Сибир татарларының Төркиягә һиҗрәт кылуның төп сәбәбе шукындыру куркынышы, иманны саклап калу булган. Сибир татарларының бу һиҗрәт хәрәкәте 19 гасырның ахырларында ук башлана, әмма аларга 10 ел буе китәргә рөхсәт бирмиләр. Виза айрым кешеләргә бирелә, әмма авылы белән йөзләгән кешенең күмәк китүенә рөхсәт итмиләр. Бу чиракта Русия империясенең чит илләрдәге дәрәҗәсе төшер, мөселманнарның хукуклары бозылу ачылыр дип куркалар. Bizga Abdurashid Ibrohimning tirishqani bilan imperatsiya ol vaqt Osmanlı imperatsiyasında Abdulhamid Han bilgan. Бөгрәделек тарихын авылның иң танылган активисты Рәхмәтулла Куртаран сөйли. Ул хәзер китапта яза. Татар авылының тарихына багышланган шул китап төрекчә чыгачак. Сүз уңайыннан видео башында кубызда уйнаган кеше нәкъ менә Рәхмәтулла әфәнде. Kitabның içinde avuldağı niçik yaşaganları. Birinci tapkır kelganlar, kurak yerge, toң yerge qazma qoqqanlar. Sibirya ormanlık bilgan, ağaç köp bilgan, odun yakkan. Bu yakta ağaç bilmagan. Sıyır kuyruğu deyimiz, pışanak deyimiz biz, onu toplap yakkanlar endi. Ol biraz ağaç köpük bilağanınğı dolları deyin yani. Ağaç tabalmaganlar, endi azraq ağaç bilgan. Yey günleri bizning Барыбер ките алмасагыз да теге нәрсә шулай булса да иң мөһиме безгә хәзер ул бердәмлек. Саклау телне бердәмлек, халыкка күбрәк бердәм булырга һәм уйларга берләшү турында, калу турында һәм җәмгыятьне, мәдәниятне, тарихи әйберләрдә катнашу, бар нәрсәдә катнашу. Нәрсәдә вакыт бар, сезнең ял көне катнашыгыз татар әйберләрендә. Күрсәтегез, сез бар икәнен, иң мөһиме. Мин әйтәм, кем Сибир татарлары, кем Әстерхан татарлары, кем Казан татарлары, кем Кырымлылар. Bunday yağmur az buла, kış günü, kışta ol vaqt көп bulgan indi. Татарда, төректә, мөселман булса да, аерылып торган яклары да шактый. Шуларның берсе ризык. Мәсәлән, татарлар ат ите ашый, төрекләр юк. Kelganlar bizninkiler at ite aşaganlar. Bu Türk halkı at ite aşamagan. Mesela atını soyganlar üstlerininki asırap. Kişinin basarından haram aşamagan atını çeklen. Bir de Müslümancılıkları köpçülük bilgandı. Onları mesela at itinden qası kılganlar, kımız kılganlar, qasılık indi. Mesela atta dediler tuğun içek biladı. Anı tezkere aylandırıp şunun içine %30 atının içmeyi, %60'da atının da indim. Bilgili yerlerine itin salıp qası yasaganlar. 1985 елдан бирле Бөгрәделектә дә ат итен ашамыйлар, чөнки Төркиядә ат итен ашау мәкрух санала. Рәхмәтулла Куртаран сүзләренчә, авыл халкы ана телен татарчаны да әкренләп төрекләштерә бара. Tatarca bilgen kişi, indi avulda ösken kişi, onu hazırki bizimkiler anlamıyor, biraz kıynala çünkü burungu Tatarca, Türkçeni Tatarca deyip anlatıp söyleyip verirler. Ana Tatarca deyip uyluyorlar. Mesela avulga gidemin demek, kuyuga gidemin, işleyim demek, çalışamın deyip. Şunlar da anlaşılmıyor yani hazırki bizimki yigitler bilen. Yiyecek, içecek satamın. Бөгрәделектә кышын 200ләп кеше генә калса да, кибет барыбер эшли. Сатучы көненә 2-3 мең лиралык, якынча 10 мең ярым сумлык әйбер сатам ди. Инде әйтелгәнчә, җәен авылда яшәүче кешеләр саны
10 тапкырга диярлек арта. Бөгрәдилекнең киләчәге менә шундый сезонлы. Bilmem ete, Canada. Biz yürügeli gideriz şeyimle. Tırmanan, otobüs menen yürügeli gideriz. İstanbul, Çanakkale. Шулай булса да саклансыннар, күбрәк тә сөйләшсеннәр татарча үзләренең анаклары белән, балалары белән. Һәм сез дә терекләр, кем белмәм, ул авылдан мине караячаклармы икән? Мәрхәбә. Триситтемме? Сез дә сөйләшегез, өйрәнегез татар телен, Себер татар телен. Кемдә 25 елда ясалган. Карагыз моны. Моны күп кеше караган. Сезгә дә карарга кушам. Язымлыктан килегез дә языгыз да ул каналга. Мин бик яратам Азатлык дигән каналны. Монысы белән бетерәбез. Рәхмәт караган өчен. Сау булыгыз.